Приказ Верховного Главнокомандующего по войскам Красной Армии и Военно-Морскому флоту. 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского Верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершилась. Германия полностью разгромлена. Товарищи красноармейцы, краснофлотцы, сержанты, старшины, офицеры армии и флота, генералы, адмиралы и маршалы, поздравляю вас с победоносным завершением Великой Отечественной войны. Во знаменование полной победы над Германией сегодня, 9 мая, в День Победы, в 22 часа, столица нашей Родины, Москва, от имени Родины салютует доблестным войскам Красной Армии, кораблям и частям военно-морского флота, одержавшим эту блестящую победу 30 артиллерийскими залпами из 1000 орудий. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины. Да здравствует победоносная Красная Армия и военно-морской флот! Верховный главнокомандующий, маршал Советского Союза Сталин. Жеңу күні Ярaq еді бізден, ошақта көмірлер янып бітен. Ұзын жолның шақырымдары тузағанда, ол күні біз жақын айттық. Жеңу күні түтін білен изленген, біздің бәйрем шашлар ағарған шатлық. Көз яшьләр туктамый ага. Жеңу көне, жеңу көне, жеңу көне. Күні Мартин мешлер янында, халық эшләде йокламыйча. Күні эшләделәр ял итмейчә, ол көнне якынайттылар. Жеңу көне төтен белән изләнгән, безнең бәйрәм чәчләр агарган шатлык. Көз яшьләр туктамый ага. Жеңу көне, жеңу көне, жеңу көне. Әни кайталмадык біз барыбыз да, урамдан каршы ала алмассыз. Авропа ярты жерне йөреп чыктык, ол көнне без якын айттык. Жеңу көне төтен белән изләнгән, безнең бәйрәм шәҗәр агарган шатлык. Күз яшьләр туктамый ага.
Жеңу күні, жеңу күні, жеңу күні, түтін білін изленген. Біздің бәйрем, шәшір оғарған шатлық, көз яшьләр туктамый ага. Жеңу күні, жеңу күні, жеңу күні. Керәкми сугышлар, җиңү бәйрәмнәре, сагыш белән искә алатыран аның корбаннары, булсын тынычлык, дөньяда гөрләп, авыртмыйча картаеп үлгәннәре. Җиңү көне белән сезне, бәйрәм белән!